TV. İki artist proyekti. Tip rollerde Landish Nihmetjanova, Rüstem İshakov, İldar Ahmetov, İslamiye Mahmutova, İlnaz Bak, Ramil Tuhvatullin, Alina Sharipjanova, Fani Jihansha, İrge Nail Shaykhedinov, Leysen Gimayeva, Anastasiya, Dilara İlaledinova, İldar Hayrullin, Beşire Nasirova, Eshat Hismet, Rishad Fazli Ahmetov, Elvira Ibrahimova, Rayaz Fasihov, Nefise Hayrullina, Firdus Timayev, Fanis Kalimullin, Munir Rahmayev, Ruslan Sharafeddinov, Alina Safiullina, Farida Safina. Biz başlayız. Ayvaz Sadırov, Gülnaz Səfərova. Xeyirli iş, mühtərəm dostlar. İsənmi, hürmetli Qazan tamaşaçısı? İsənlərmisiz xanımlar, həm əfəndilər. Xeyirli iş barığızğa da. Həm barşabızğa da. Çünki bugün Tatar istradasında buna qədər ələ dinləri bulmağın, biz görməyən, işitməyən proyekt startala. Әлгі проектның исеме ике артист дип атала, һәм инде исеменнән аңлашылганча, биредә бер сәхнәдә бер юлы ике артист чыгыш ясаячак. Бу дуэт, ләкин гадәти дуэт түгел. Гадәти булган очракта ул ике җырчы дип аталар иде һәм әлеге күркәм тамашаны каларга моның кадәр күркәм залга отырып җыелучы халык килмәс иде. Килүегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Гадәти түгел, ике артист бер сәхнәдә һәм әлеге ике артистның берсе профессиональ җырчы булса, икенчесе гомумән башка һөнәр иясе. Һәм алар арасында бу тормышта үз гомерендә бер генә тапкырда җырлап карамаган кешеләр бар хәтта. Шуннан да моны күз алдына китерү бик тә кыен, ләкин без сезгә күз алдына китерергә кушмыйбыз да. Алар үзләре сезнең күз алдыгызга, каршыгызга чыгачаклар. Димәк, безнең сәхнәбез экспериментларга әзер, без әзербез башларга. Biz әлбәттә әзербез, сез әзер булсагыз гына, шуңа күрә әйдәгез әле Unix барыбыз бергә. Монда килгәнбез икән, ниме? Дәррәү кубып, бердән булып, көчле итеп алкышлыйк әле. Алкышлыйк барыбыз бергә. Һәм нәкъ шундый алкышлар белән без әлеге проектны ачып җибәрү вазифасын Алина Сафиуллинага тапшырырбыз. Димәк, кайнар алкышлар белән каршы алабыз Алина Сафиуллина. Xeyirli kez dostlar. Bәхет гөлем синең өчен генә үсә минем тәрәз төбендә. Син янымда булган чакта гына йөрәгемнән моңнар түгелә. Син янымда булган чакта гына йөрәгемнән моңнар түгелә. Бәхет гөлем күңелем түрләрендә чәчәк атты язлар килгәндә. Гомерем буе көттем сине генә, хисләремә сагыш тидермә. Гомерем буе көттем сине генә, хисләремә сагыш тидермә. Гөлем, үрли күңелемдә, сине булганда
Nazlı qarашыңны яшермә. Сөйләрем бары сиңа гына, бәхетебез булсын гомергә. Сөйләрем бары сиңа гына, булсын бәхетебез гомергә. Бәхетебез булсын гомергә. Бәхетебез булсын гомергә. Алина Сафиуллина. Рәхмәт. Білесме, дуслар, әлеге проектны әзірләгәндә біз артистларны кайдыр күктән алып кына парлаштырмадык. Әлбәттә, аларның уртак шөгыльләрен, уртак кызыксынуларын табырга тырыштык. Һәм менә шуннан чыгып, алар бер-берсен тулайым тойсыннар өчен аларны инде аннан соң берләштердек. Һәм менә хәзер сәхнәгә чыгачак артистыбыз белән Алина Сафиуллина арасында да уртаклык бар. Бәлки аларның уртаклыгы, алар икесе дә гүзәл зат, ягъни хатын-кыз булгандадыр. Монысы да бар, әлбәттә, Айва, син дөрес әйтәсең, име? Шулай ук тагын бер уртаклык, алар икесе дә Казан дәүләт мәдәният университетын тәмамлаганнар. Менә бу ичмасам уртаклык, уртаклык. Демәк, әлеге мизгелләрдә, хөрмәтле дуслар, каршы алыгыз сәхнәбез түрендә Татарстан Республикасының ат казанган артисты, Галескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының актрисасы Фәридә Сафина. Һәм Алина Сафиуллина бер сәхнәдә. Гомерлеккә олган ярамда син, йөрәгемдә калган ярымда. Әрнүләре бетми, йөрәгемнең син калдырган яра җанымда. Әрнүләре бетми, йөрәгемнең син калдырган яра җанымда. Яраларга дава табып була, җан ярасын кемнәр давалар. Ялгызлыкның салкын кочагыннан синнән башка кем соң аралар. Ялгызлыкның салкын кочагыннан синнән башка кем соң аралар. Гомер үтә ялгыз аккош кебек, бер елганың ике ярында. Гомерлеккә алган әче ярамда син мәңге онтылмаслык ярында. Гомерлеккә алган әче ярамда син мәңге онтылмаслык ярында. Мәңге онтылмаслык ярында.
Фарида Сафина, Алина Сапиуллина. Sizning kuchli olqishlar. Menimcha birinchi parga ishlov har vaqtdan uroq shoqir olqishlar kuchliroq bo'lirga tegish. Farida Safina, Alina Safiyulina, bek zo'r rahmat. İki artist proyektinde qatnashuvchilar arasında jırçılar bilen jırlavchi teatr artistlari qolgan professiya vakillerine qaraganda ko'proq. Bu bir-bizga da sir tugul. Oldagi duetda jırçı bilen shulay yoq teatr artisti qatnashacak. Tomoshabchini o'lmas geroylar G'ayfi Bobay, Xo'ja Nasriddin, Hoji Efendi geroylari osha bilan. Ham ona bu yilni 72 yaş to'ldi. Ham eng muhimi hamon Şuşu yaşında da ol sahnede. Sizim elbette indi. Şuşu mizgillerde sahnebizge çıkacak duetta qatnaşuvchi. Chinjur ismidagi drama ham komediya artisti. Rossiya Federatsiyasining xalq ham ot qozongan artisti Noil ağa Shayxiddinov turunda. Bizden avlasimi pek zo'r rahmatlarimizni aytasiz biz kelayotgan proyektda qatnashgani uchun ham ali nishi qatnashgani uchun hozir siz borasida ko'rarsiz. Endi Noil abiga par etib biz albatta yosh shiber jirshi qizni sayladik. Durusragi Noil abi uni o'zi sayladi. Chunki spektakllardagi rollarida da u har vaqtni yosh qizlar yonida bitirilaymi? Jir tilli Shoyan Noil abi familiyasi bilan aytganda yaxshiroq bular Noil Shayxiddinov ham o'tkin Mishar qizi Irka. Bir sahnada do'stlar qarshi oling'iz kuchli olqishlar bilan. Noil Shayxiddinov, Irka. Senga tashlab qoldirasın. Bizning inishlik yorina uyo qurban qorlig'ashda xabar yo'q. Yonimda sen bo'lmag'ach. Bizning inishlik yorina uyo qurban qorlig'ashda xabar yanımda sen bulmag'ach.
Майлабай Шайхутдинов. Ирка! Бик рәхмәт. Хәйрле кеш, исәнмесез? Казанда яшәп торучы хөрмәтле милләттәшләр, дуслар. Инде шунда хәдер чыккач, тагын бер дәртле җырларымны җырламыйча, сезгә бүләк итмичә киреп китә алмыйм. Эх, бәхет көтүләре. Кояшу беләнмени, җанда болытлар булгач, ярың булу беләнмени, күңлем тулы зар булгач, болыт төсләрендә болыт яудымы, яумадымы, үккәнерлек яннар түгел калдымы, калмадымы, болыт төсләрендә болыт яудымы, яумадымы, үккәнерлек яннар түгел калдымы, калмадымы. Yazar mı yazmaz mı iken Bulut üstlerinde bulut yağsa mı yağmazsa mı Yar boğulup da bar bulamazsa yazsa mı yazmazsa mı Bulut üstlerinde bulut yağsa mı yağmazsa mı Yar boğulup da bar bulamazsa yazsa mı yazmazsa mı Yağımlar öter әлі, кешеләргә килгән бәхет безгә дә җитәр әлі. Балыкның китүләре, бәхет көтүләре, көтүләре бер хәле юк шәле гомернең үтүләре. Балыкның китүләре, бәхет көтүләре, көтүләре бер хәле юк шәле гомернең үтүләре. Балыкның китүләре, бәхет көтүләре, көтүләре бер хәле юк шәле гомернең үтүләре. Балыкның китүләре, бәхет көтүләре, көтүләре бер хәле юк шәле гомернең үтүләре. Көтүләре бер хәле юк шәле гомернең үтүләре. Көтүләре бер хәле юк шәле гомернең үтүләре. Эх, бәхет көтүләре. Иркәнең күңелле фигурасына карап, нинди бәхет көтүен шомаларга була минемчә. Беләсеңме, кемдер бәлкем күреп тә өлгермәгәндер хәтта, син инде әйтеп салдың. Алда чыгачак җырчы Илдарның фигурасына карап ниләр әйтә аласың? Илдар Әхмәтовнымы? Илдар Әхмәтовның фигурасына карап. Фигурасына карап, өйләнгән һәм бик тә уңышлы өйләнгән дип әйтә алам. Алайса, аның үзен сәхнәгә дәшик. Димәк, уңышлы өйләнүче Илдар Әхмәтов. Көчле алкышлар. Илдар Әхмәтов каршы алабыз. Язлар белән мин кайтырмын диде, язлар көтә. Хәзер күңелем язны эзләп, урамнарга чыктым, кышкы бураннарга күмелдем. Ак бураннарга уранып, язларны көтеп торам.
Yazlar killerge uylamay Duli buran Ot buranlarga uğranıp Yazlarını kütüp duran Yazlar killerge uylamay Duli buran Işraşunu Bizden ışraşunu kişeklere Kebek buranlar küte Sabırlığım bitti Kütkenlerinin halin kim anlar Ak buranlarga uğralıp Yazlarını kütüp duram Yazlar killerge uylamay Duli buran Ak buranlarga uğralıp Yazlarını kütüp duram Yazlar killerge uylamay Duli buran Sensiz yazlar Mina kirek tugel Sensiz yazlar Okşaş gözlerge Karlar bilen Karlar kavuşkan şak Ayşan kilir kavuşu bizge de Ak buranlarga uğralıp Yazlarını kütüp duram Yazlar killerge uylamay Duli buran Ak buranlarga uğralıp Yazlarını kütüp duram Yazlar killerge uylamay Duli buran Yazlar killerge uylamay Duli buran Duli buran Xodininden uңған дедің бәлі? Xodininden uңған İldar Ахметов. Менә шулай. Юк, шуннан да уңышлы өйләнгән, чөнки болай өйләнмәгән булса, хатыннан качып, түбәгә менеп төшермәс иде клибын. Игътибар иттеңме син клибына? Бәлки андагы буранга да игътибар иттем һәм аның яңа образына да, әйме? Ләкин без хәзер бу турыда сөйләмәбез. Әлегә кадәр җырчыга пар булып чыккан артистларыбыз җырчының репертуарыннан популяр җырны башкарган булса, хәзер без менә бүтәнчәрәк итербез һәм икенчерәк төрле эшләп, әлеге җырчы артист репертуарыннан җырны башкарыр. Әйткәнебезчә, без экспериментлардан бер дә курыкмыйбыз. Шул экспериментлардан курыкмаганга күрә син бүген Кап-карадан киенгәнсеңдер инде, Гөлназ. Тулы картина өчен кап-кара чәчләр һәм менә кап-кара инлек кенә җитми сиңа. Беләсеңме, аны буяп тормамын инде мин, синең экспериментларыңа килгәндә алар күренми кебек. Шуңа күрә кире Илдар Әхмәтовка күчергә туры килер. Димәк, чакырырбыз аны бирегә. Һәм әлбәттә инде аның белән бергә легендар актриса чыгар. Күпләребезнең яраткан актрисасы, драматург, режиссер Исламия Махмутова. Каршы алыгыз. Илдар Әхмәтов, Исламия Махмутова дуэты. Артыннан
Ildar Ahmedov ham Islamiya Mahmudova. Мәңгі өлмәс жыр. Ana shu hurmatdan gulda olib chiqdilar bizning tomoshabinlarimiz. Biz kuchliroq olqishlarga ko'mamiz haligi duetni. Islamiya Mahmudova, Ildar Ahmedov. İslamiya apa, ғафуйтіңіз, енді мұнда шыққансыз екенімі, айтып кеттіңіз әлі, міне бұл жырны бірінші тапқыр қоя жырлаған едіңіз, қатырлейсіз ме, һәм бұл жырға неше ел өтті? Бұл Ильдар Аби Ивзиевның «Қырқазлары артынан» деген спектакльге махсус Мәсғұт Аби Имашев меңа бағышлап yazған еді. Біз анда Наил біле бірге ойнадық, әлбәтте. Ол менің сүйген жігітімні ойнаған еді. Міне бүгін секіріп нешік бейіп жүрді. Мені ташлап. Сіз парларыңызны яшьләргә алмаштыргансыз, шулай бит? Сезгә генә ташламыйлар, монда мине дә ташлыйлар вакыт. Шулай. Бұл мұндан 35 ел элек жырланган жыр. Ул бүтін дөньяны әйләнде, ул Россияда, Ташкент, Ленинград, Мәскәү, бір генә җирдә калмаганда татарлар кая яши, шушында уйнадык без аны. Һәм шуңа күрә ул бик популярны да булды. Халык бик яратты, бик кабул итте. Мин әле ул вакытта 35 генә яши. Хәзердә әллә ни ортыгы юк. Гөлназ, ишетәсеңме? Нинди логика монда? Жырга 35 яшь, Ислам апага 35 яшь иде, жырны җырлаганда сиңа да 35 бит. Паспортыңны карамадым, булай гына әйтәм. Шуңа күрә әйтәсем килә, бу җыр бик тә халыкның күңеленә кирип калды. Рәхмәт, халык яратканга күрә. Бу минем 35 ел бердә репертуарымнан төшкәне юк. Кая гына барсак та, кайда гына җырсак та, бу җырны миннән сорыйлар. Гөлназ, әллә китмә. Әллә китмә, алайса мин сиңа 35 түгел, 40-ны да бирәм. Шулай тик ире башласаң. Син монда мин тегендә монда җырганда әллә нәрсә сөйләнме? Ярар. Сөйләнме, ярыймы? Без инде әгәр дә күчсәк, без театр артистларынан күчер, без хәзер кино артистларына диясем килә мин. Гөлназ, безме татар дисең, име? Татарларда аерым кино артистын менә күп мәгънә искә төшерсәм дә әйтә алмыйм. Юк, син беләсеңме, мин бит татар киносы актрисасы дияргә теләмәдем. Гомумән аны Россия күләмендә танылган актриса дип атай алабыз дип уйлыйм, чөнки быел Россия кинотеатрларында барган барлык кинотеатрларда Кобан күле хәзинәләре картинасында ул төп рольне башкарды. Сүзнең кем турында барганын шамалыйм бугай. Әлеге кызыбыз андый эфир телеканалында да программалар алып бармыймы? Соң әлбәттә шулай, син моны анонслардан ишетеп беләсеңдер инде, име? Менә аның белән дуэтта кем җырлыйсың, шулай тиз генә әйтеп бирә аласыңмы безгә? Әлбәттә. Әлбәттә әйтеп бирә алам. Аның исеме Ришат Фазли Әхмәтов. Каян белдең? Менә тегеннән карап тора. Шунда белдем я. Ул тизрәк үзенең чыгышын көтә һәм Айбаз белән мин генә түгел, аларны хәзер сездә рәхәтләнеп күрә алырсыз һәм без бик рәхәтләнеп аларны сәхнәгә дәшәбез. Эльвира Ибрахимова һәм Ришат Фазли Әхмәтов. Каршы алыгыз. Бакчаларда мин йөрим, сиңа чәчәкләр эзлим. Бак чәчәк аткан шымыр, шау чәчәктә аксирин. Ак шымырта аксирин, кайсын мин сиңа бирим. Ак шымырта аксирингә, мин гашык булып йөрим. Ак шымырта аксирин, кайсын мин сиңа бирим. Ак шымырта аксирингә, мин гашык булып йөрим. Урыннарда мин йөрим, мин һаман сине эзлим. Вакыт үтсә дә сизмим, бер минутка да түзмим. Ак шымырта аксирин, мин һаман сине эзлим. Ак шымырта аксирингә, мин гашык булып йөрим.
шешекler қолымда, тұрам сенің юлыңда. Нелер екен ойыңда, кемлер екен қойыңда. Ақшымыртағы сирен, мен қаман сені әзілейм. Ақшымыртай ақ сиренге, мен ғашық болып үйірейм. Ақшымыртағы сирен, мен қаман сені әзілейм. Ақшымыртай ақ сиренге, мен ғашық болып үйірейм. Ақшымыртай ақ сиренге, мен ғашық болып үйірейм. Мен ғашық болып үйірейм. Мен ғашық болып үйірейм. Эльвира Ибрахимова. Көбірек алғышlarыңыздар Эльвира Ибрахимова. Рахмет. Эльвира Ибрахимова. Xayrli kishlar, esenlarmisiz, hurmatli millatdoshlarimiz, Qozon tomoshabchisi deb siz bilan esenlashib qo'ymayli. Xayrli kishlar. Yana do'stlar, endi alga toba o'zimdan bir motorim deb bir motor jurlab ketasim kela. Firzaray Murtazin, keyin Elmira Jalilova ijodda jar bu jurdan. Sen kerak deb atala. Birgalashib, motor ittirib, alqishlab o'tirsangiz, jurlarimiz. Rahmat Qozon. Жылы сүзлер, хисләре белән, йөрәк тулы бүген. Минем өчен бик кадерле, синең чиста күңелең. Яратам дип кабатлыймын, тагын. Яшәртә синең сабыр җаның. Яратам дип кабатлыймын, тагын. Яшәртә синең сабыр җаның. Таңым атсын өчен миңа, нурлы йөзең кирәк. Берәү булып кибәр өчен кирәк ике йөрәк. Яратам дип кабатлыймын, тагын. Яшәртә синең сабыр җаның. Яратам дип кабатлыймын, тагын. Яшәртә синең сабыр җаның. Тормышымның яме, тик син икәнлегең. Минем өчен иң мөһиме синең исәнлегең. Яратам дип кабатлыймын, тагын. Яшәртә синең сабыр җаның. Яратам дип кабатлыймын, тагын. Яшәртә синең сабыр җаның. Яшәртә синең сабыр җаның. Жылы алкышларга күмәбез Ришатны тагын. Ришат Фазлый Әхмәтов. Рәхмәт Казан, бәйрәм белән.
Жырларда мен айтам, барысы да идеал, ярату барысы да бик яхшы бара. Бит шын тормышта проблемаларда очрыйм. Һәм минемчә, гаилә проблемаларының төп килеп чыгышы нәрсәдән? Ир-атлар күп очракта хатын-кызларның сүзенә колак салмый. Килешмим. Менә күрәсеңме, мин әле әйтеп тә бетергә өлгермәдем, син дә килешмисең. Юк, мин моның белән, әгәр дә хатын-кызның искиткеч тавышы булып матур итеп җырласа, иң капризлы ир-ат аны авыз ачып тыңлаячак димәкче булам. Беләсеңме, менә хәзер без бу теореманы тикшереп караячакбыз. Залдагы ир-атларның авызы ачылырмы икән, юкмы икән белмим. Әмма ләкин хәзер сәхнәгә чыгачак җырчыбыз искиткеч моңлы матур итеп җырлый. Сәхнәдә Бәширә Насырова! Татарстанның казанган артисты Бәширә Насырова. Достар, білесіңме, хәзер Бәширә ханым янына чыгачак артистыбызны күпләрегез Зәңгәр шәл спектакле аша күреп беләсез һәм әлбәттә таныячаксыз. Ул шәкерт тә булды. Соңрак ул Булат ролен башкарды. Аннан соң күпләребез аны Шәйхи бабай образында күрдек. Ә хәзер ул Ишанны уйный. Күрәсең, шул рәвешле ул Зәңгәр шәл спектакле белән гомерлек контракт төзегән. Күрәмсең шулай. Ләкин мин әлеге артистны менә телевизион спектакльдән хәтерлим. Авыл ите Акбай спектаклендә ул Акбай ролен башкарган иде.
Менә бу сүзләрдән соң минемчә инде чынлап та әлеге актерның кем икәнлеген белмәгән кеше калмагандыр дип уйлыйм залда. Ни өчен дигәндә, сәхнәдә дуслар. Сәхнәбез түрендә Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының артисты, Татарстанның халык артисты Әсхәт Хисмәтов Һәм Бәширә Насырова. Каршы алыгыз. Тормыш юлы тигез түгел, төрле сынау үткәрә. Безнең язмыш гади түгел, таныш түгел күпләргә. Күңелемдә сиңа дигән кагылмаган хисләр бар. Күзләреңне син яшермә, сөйләшикче сөйгән яр. Күңелемдә сиңа дигән кагылмаган хисләр бар. Күзләреңне син яшермә, сөйләшикче сөйгән яр. Сикәлтәләр аша үттек, бураннарны без кичтек. Күге безгә кояш чыкты, сөенмәскә әйтмичек. Күңелемдә сиңа дигән кагылмаган хисләр бар. Күзләреңне син яшермә, сөйләшикче сөйгән яр. Күңелемдә сиңа дигән кагылмаган хисләр бар. Күзләреңне син яшермә, сөйләшикче сөйгән яр. Киләчәккә өмет баглыйм, киләчәкне сагынам. Язны көткән былбыл кебек, канатланам, талпынам. Күңелемдә сиңа дигән кагылмаган хисләр бар. Күзләреңне син яшермә, сөйләшикче сөйгән яр. Күңелемдә сиңа дигән кагылмаган хисләр бар. Күзләреңне син яшермә, сөйләшикче сөйгән яр. Күңелемдә сиңа дигән кагылмаган хисләр бар. Күзләреңне син яшермә, сөйләшикче сөйгән яр. Күңелемдә сиңа дигән кагылмаган хисләр бар. Күзләреңне син яшермә, сөйләшикче сөйгән яр. Күзләреңне син яшермә, сөйләшикче сөйгән яр. Татарстан Республикасының атказанган артисты Бәширә Насырова. Татарстанның халык артисты Әсхәт Хисмәт. Burası Gülnaz. Халык каман тынмый алкышлардан, демәк тагы бер кат каршы алабыз менә Русар әлеге күркәм дуэтыбызны. Бәширә Насырова һәм Әсхәт Хисмәт.
Ничек жеңіл генә, җитез генә йөгереп чыгалар, Ат казанганны биргәч безгә без дә шулай йөгереп бирербез генә, әйеме? Біз бик теләп, хәзер әлбәттә сезнең көчле алкышларыгыз астында бүгенге концертның спонсор партнерларын атап үтәрбез. Бүгенге концертны оештыруда мәгълүмати ярдәм күрсәткән Татар радиосы радиостанциялар шелтәренә рәхмәт белдерәбез. Татар радиосы яхшы кәеф бездән башлана. TMTV Татар музыкаль телевидениесе таныш йөзләр, якты төсләр. Бүтән татар эстрадасы тиздән һәрбер телевизорда. Ә бүген ТВТ, Летай, Казгорсеть, Билайн кабель шелтәрләрендә һәм tmtv.online.ru сайтында. TMTV бүтән татар эстрадасы. ВКонтакте сайтында Татар музыкасы аккаунты. Дуслашык, без дуслык кадерен беләбез. Безнең гәҗит газетасы сәяси темаларга язучы кыю, бәйсез басма. Бимру күңел ачу һәм яңалыклар порталы. Яңалыклар бәйрәм сыман. Интернет билет кассасы тамаша.ру. Ватаным Татарстан иҗтимагый сәяси гомум татар газетасы. Фестиваль рестораны бәйрәмнәр үткәрер өчен иң күңелле җир. Алып баручыларны зәвыклы киендергәне өчен Мегаполис сәүдә үзәгенә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Мегаполис сәүдә үзәге үз стилеңне бездә тап. Мегаполис сәүдә үзәге Чистай урамы 5-нче йорт. Шулай ук сәхнә журналына да көчле итеп алкышласагыз, без бик рәхмәтле булыр идек. Татар халкының театры һәм мәдәни тормышы әлеге журналда. Менә хәзер инде сезнең дуслар көчле алкышларыгыз. Бик зур рәхмәт. Biraz менә без интернет гәҗитләр турында да сүз кузгаттык име. Менә син үзең замана кешесе буларак интернет белән еш кулланасың име. Социаль челтәрдә дә син контактта бар, Инстаграмда шулай ук бар, Твиттерда бар, Фейсбукта әлбәттә бар, һәм тагын бик күп челтәрләрдә сине күрергә була. Менә син аларда нәрсәләр гадәттә язасың? Ниндирәк фотолар куясың? Юк, төрлесе була инде. Кая нәрсә иң яхшысын күрәсең, иң яхшысын фотога төшерәсең, шуны тиз генә куясың. Мин генә түгел бит, беләсең, бүтән замана моның белән кутыра, бу замана шире дип әйтер идем. Ул бик җиңел, бик рәхәт һәм менә хәтта бүгенге концерттан соң да мин анда ниндер фотоны куеп, рәхмәт, концерт яхшы узды дип язырмын, Алла бирсә. Икәү төшәбезме менә булай матур итеп? Икәү төшербез моннан соң карарбыз әле. Димәк, әлбәттә инде шушы интернетның плюсы булган кебек минусы да бардыр. Бармы андай әйбер? Минусы минемчә бар. Беренчедән, юк, плюсы да бар аның, чөнки күпме генә чакрым аралар безне аерып торса да, ничәмә километр ераклыкта булсак та, без бер-беребезне тиз генә, җитез генә шушы сайтлар аркылы, шушы социаль челтәрләр аркылы, мәсәлән, тәбрикли алабыз. Шул ук ниндидер профессиональ бәйрәмнәр белән, туган көннәр белән, мәсәлән, Айбас. Юк, туган көн белән социаль челтәр интернет аша котлау яхшы гамәл, ләкин менә чын барлыкта, реальдә җыр аша котлау яхшырак дип уйлыйм мин һәм шуңа күрә Әлбәттә, нинди җыр белән котлау диме? Җырның да исеменә менә шулай туган көн дип атала һәм бу җыр әлбәттә сезгә таныш. Чөнки Татар радиосында шактый еш яңгырый торган җырларның берсе туган көн. Сәхнәдә Диләрә Илезинова. Шатлык булып истә кала торган гомер мизгеле. Нинди генә көн дисәгез, туган көн ул билгеле. Нинди генә көн дисәгез, туган көн ул билгеле. Туган көн ул бәйрәм көнле, елда бер кабатлана. Алган матур теләкләрдән күңелләр канатлана. Туган көн ул бәйрәм көнле, елда бер кабатлана. Алган матур теләкләрдән күңелләр канатлана. Әйтелгән матур сүзләрнең кабул булуы кирәк. Якыннарың янәшәңдә бергә типсенлә йөрәк. Якыннарың янәшәңдә бергә типсенлә йөрәк. Туган көн ул бәйрәм көнле, елда бер кабатлана. Алган матур теләкләрдән күңелләр канатлана. Туган көн ул бәйрәм көнле, елда бер кабатлана. Алган матур теләкләрдән күңелләр канатлана.
Taşrılsın ömürge Mehabetini bilen şulayatlık yana şebirge Mehabetini bilen şulayatlık yana şebirge Tuğan günül beyran günüle yılda bir qabatlana Oğana motor dilleklerden Gümüller qanatlana Tuğan günül beyran günüle yılda bir qabatlana Oğana motor dilleklerden Gümüller qanatlana Yılda bir qabatlana Olğana motor dilleklerden Gümüller qanatlana Tuğan günül beyram günüle Yılda bir qabatlana Olğana motor dilleklerden Gümüller qanatlana Olğana motor dilleklerden Gümüller qanatlana Eskitkiş nefis jırшы kızımız Dilere Yılırıdzinova. Әгер дә Диләрә әлеге җырын үзе белән дуэт башкарачак җырчыга багышлап җырлаган булса, бераз соңлаган. Ни өчен дигәндә, аның туган көне инде 6 июньдә булып узды. Яисә иртәләгән 6 июньдә узачак дип тә формалаштырырга була әлеге җөмләне. 6 июнь көнне бөек Пушкин белән бер көнне рус теле көнендә туып, гомерен татар театрына багышлаган артистны сәхнәгә дәшәсебез килә. Рәсәй һәм Татарстанның ат казанган, Татарстанның халык артисты Илдар Хәйруллин. Һәм Диләрә Игалетдинова, каршы алыгыз. Yaratip nazlap şeşlerimden Sıypa iyilik canıyım diye Жылы сөзді айтсаң мен ерермен Yazgı buzlar kebek Миңа не көп керек ми Жете миңа жылы қарашым Мені шексіз бәхітлі дәрішін Иқтибарың керек жанашым Қарауы жида көзлеріме қарашына Аңлайым мен сені Шашатлар яратам сенде шулай Яратшы мені Миңа не көп керек ми Жида миңа жылы қарашым Мені шексіз бәхітлі дәрішін Иқтибарың керек жанашым Жанатып яшим Бары сен ағына сусағанда Ішер суым сен бұл дүнияда Сен болған ғағына сенің ішін Гүнә туды миңа не көп керек ми Жита миңа жылы қарашым Мені шексіз бәхітлі дәрішін Иқтибарың керек жанашым Миңа не көп керек ми Жита миңа жылы қарашым Мені шексіз бәхітлі дәрішін Иқтибарың керек жанашым
Meni şeksiz baxtli tanishim ixtiborim kerak jonashim Meni şeksiz baxtli tanishim ixtiborim kerak jonashim ixtiborim kerak jonashim Estradamızın en şiber kızlarının birisi Dilara Elvedinova. Татарстанның халық артисті біздің ұстасыбыз Ильдар Абый Хайруллин. Әміне шындай матур көркем дуэт. Қыздар, әлбәттә, біз бик тілеп оларны қабаттан сәхнәгә дәшәбез. Ильдар Хайруллин, Диlara Elvedinova. Һәм сезнең көчле кайнар алкышлар. Gördünmü? Ne kadar güçlüydü balmışlar, bir gerek de İratlar. Çünkü alarının küplerinin İldar abi yorumunda neymişe bulası kiledir elegi mizgillerde. Lakin yanında oturan katını mene vay tırtıp kuygaş. Нәрсе әйтәсең? Yanında oturan katını mene vay tırtıp kuygaştın, ул тілек өзünden өзі yok taşıға. Бәлки шулайдыр да ие. Инде беләсеңме нәрсә, чираттагы җырчыга күчәбез икән, аны игълан итү мөмкинлеген мин тулысы белән сиңа тапшырам. Ни өчен дигәндә, Булат Бәйрәмов ничек икәнен барысын да өйрәтеп куйдың. Миңа Булат Бәйрәмов алдан ук махсус кәгазьгә кул куйдыртты, димәк минем тулыклы хукук бар. Ятладыңмы барысын да? Ятладым, барлык хукукларга кул куйдым һәм Әйтә хәзер рәхәтләнеп игълан итәм сәхнәбез түрендә Лейсен Гимаева. Хәерле кичләр. Яратам мин күзләреңнең карашын, гомер буе кара миңа шулай. Телефоннан җавап биргән тавышың, бөтен җырдан матуррак бугай. Сине миңа биргән Ходай. Сине минем күрәм төнем, бу сөюнең бөеклеген сүзләр җитмәсә гыраңлатсам. Нигә димә сорау бирмә, белә бары күңелгенә син булганга сине яратам. Белә бары күңелгенә нигә димә сорау бирмә, син булганың өчен яратам. Яратам мин сине каршы алырга, урам буйлап янәшә барырга. Кочагыңа кереп әреп калырга, иртән синең янда уянырга. Жылы синең яндагында. Синдә минем күнем төнем, бу сөюнең бөеклеген сүзләр җитмәсә гыраңлатам. Нигә димә сорау бирмә, белә бары күңелгенә син булганга сине яратам. Белә бары күңелгенә нигә димә сорау бирмә, син булганың өчен яратам. Яратам мин бергә шәйләп алырга, бер үк җырны тыңлап юанырга. Көләшсәм дә сиздермичә калырга, синең янда башым югалтырга. Синдә мине яратканда. Синдә минем күнем төнем, бу сөюнең бөеклеген сүзләр җитмәсә гыраңлатам. Нигә димә сорау бирмә, белә бары күңелгенә син булганга сине яратам. Бергәләп. Сине минем күнем төнем, бу сөюнең бөеклеген сүзләр җитмәсә гыраңлатам.
Şiberlerinin şiberi, mene degen jırşı, mene degen turmuş ipteşi, mene degen ana Leysen Gimayeva. Bir alkışlarını bir balık alırlar. Bulat näkte şulay etirge kuştu mena. Sen albatta olаны başta etirge unutkan idi mi? Sahne ortuna kirgenden soň Bulat barısını da esine düşürdi. Papkası çıktı değil mi? Papka. Ona üstüp min markını unutmadım. Çünkü benim en imzalda. Bilesem, papkаны unutkansan sen bizge aytып qaraylı. Hazır Leysen bilen kim duet başqaracak? Kim gene jırlamasan, lakin elege kişi Bulat'nın мәңгілік düşmanı bolup kalacak. Özü elegine birden birini bir jırladı Leysen. Mine hazır Janakayım, Janaşım jırın bir kişi bilen başqaraga jina. Мәңгілік düşman bolup kalacak Bulat'nın. Yutuqtala, belkim Leysen yanına biz xotin kız başqaruşunu şaqırırız. Janakayım, Janaşım jırın iki xotin kız jırlaw birinciden bik seyir bolur idi. İkinciden de bik seyir. Yo'q, lekin bilasizmi, bu proyekt bizning eksperimental proyekt. Hamalar bit Janakayım, Janaşım deb bir-birisine jırlamay. Onlar o'zlarining suyganlarına bag'ishlab jırlay. Şuna ko'ra bu seyir tugul, bu big real ayber. Ham do'stlar, hozir biz kuchli olqishlar bilan efir kanalini xavotir uchun olib boruvchi Anastasiyani dashirimiz biriga. Aning bilan albatta Leysen Gimayeva. Do'stlar, qarshi oling'iz. Bu duetka Bulat şu ana şaktına.
2 Блондинка, Лейсан Гимаева һәм Анастасия. Һәм шунысында әйтеп китик, Анастасия зур сәхнәдә беренче тапкыр җырлады. Шуңа күрә алкышларны да көчлерәк итеп бирсәгез иде шәмәгать. Менә бу җирдә уртага да Анастасия Лейсан Гимаева. Шумбию ансамблі. Шулай біз ике артист проектның икенче өлешендә башлап җибәрербез һәм безнең концертыбыз кыска гына булмый. Гадәттә әйтәләр бит теге тәмле бер әз була ул ди, биме? Безнең формада бу бөтенләй туры килми, шуңа күрә безнең тәмле беребез узак булыр Алла бирсә. Әйне сезнең көчегез һәм энергиягез җитсен өчен без әлбәттә сезгә хәзер бераз дәрт өстәп җибәрербез. Хәтта бераз гына да түгел, бик күп микъдарда өстәрбез әлеге дәртне. Демәк, әлеге дәртне без өстәрбез. Безгә әлеге дәртне өстәр шушы җырчы. Сәхнәбез түрендә Мөнир Рахмаев! Дуслар, каршылыгыз Мөнир Рахмаев! Ay güya nur sibe sılı yüzlerin Sağışqa berişme hiç yokka günləşmə Min bitsiyəm sinə günə Al nəfis köngəlinə sal Minim tiksinə digən İxlas kislərim Qal Seyyidin gözündə qal Kütə bizdə ıfaqda bəxit günləri Al nəfis köngəlinə sal
yıklas keslarim Qol seyu dengizinde qol Kütte bizni ufukda baxit kunlari Unikal qo'llar Sengina Xoyalim ko'ganda Sengina birigina bermem hech kimga Shikiyotlar, oralar, ishonmas so'zlarga Men bit suyam senigina Al, nafis ko'ngilingga sol Menim tiksinadigan yıklas keslarim Qol, seyu dengizinde qol Kuta bizni ufukda baxit kunlari Al, nafis ko'ngilingga sol Menim tiksinadigan yıklas keslarim Qol, seyu dengizinde qol Kuta bizni ufukda baxit kunlari Güçlere Gittik Hoppa Al, nefis ko'ngilingga sol Menim tiksinadigan yıklas keslarim Qol, seyu dengizinde qol Kuta bizni ufukda baxit kunlari Al, nefis ko'ngilingga sol Menim tiksinadigan yıklas keslarim Qol, seyu dengizinde qol Kuta bizni ufukda baxit kunlari Qol, seyu dengizinde qol Kuta bizni ufukda baxit kunlari Уникс, Кубрек! Кубрек, Уникс, Кубрек! Munir Rahmayev. Униксның Кубрек болғаншы Munir шығашақ сахна түріне. Энергия. Оның қадар көп бермәгіз, концертқа жетерлік қалсын өзіңізде. Yok bilesің, олар бит алышынан сен аңламайсың. Munir өзінің энергиясын бере, халық өзінің энергиясын бере. Һәм Munirni шығарып, меніңше біз бик дұрыс эшләдек. Munir өзінің миссиясын 100% үтәде. Энергия кірдеме сезгә, дуслар? Кірдеме шундай? Тагын бір 5 сәгатькә җитәрлек энергия. Әлі мұнда олғана түгіл менемше... Қорқалар 5 сәгат отырырға. Гүлнас, олғана түгіл менемше міне тәнәфіс вақытында буфетқа шықмайша, креслода отырып қалған, анан соң йоқлап кеткен қайбір тамашашылар уянды. Міне мақсус Munir әлегешіні зор ғұрлық белән башқарды менемше. Бартик Munir генә уята ала халыкны һәм беләсезме, менә шулай темпераменты буенча, үзенең хәрәкәтләре буенча Munirгә туры килердәй парны дөресен әйткәндә без бик озак эзләдек. Әйе. Ул безне тыңламый, һәрвакытта шулай чыга алыймы? Шакра без игътибар итмичә сөйләгәйме? Эзләдек. Пиджакларын да туры китердек, шлепәләрен дә туры китердек һәм без аны эзләп таптык. Алар икесе дә әлмәттән. Һәм аларның берсе ашырга пешергә яратса, икенчесе менә сәхнәгә чыгып, энергиясын сарыф итеп, әлеге ашырга пешергәнне ашарга ярата. Беләсезме, алар икесе дә татар теленең югары класслы белгечләре. Алар белән татарча сөйләшү менә рәхәт кенә түгел, бик күңелле. Һәм без сөйләшеп карарбыз алар белән, ниме шулай эксперименталь рәвештә дип әйтик. Munir Rahmayev бүген сәхнәдә, ике артист проектында, Яңа гасыр телеканалында Секреты татарской кухни, татар халык ашлары тапшыруның алып баручысы Руслан Шәрәфетдинов белән берлектә дуэт башкарачак. Бу егетнең, менә Руслан турында әйтүем, җырлаганын өендәге мәчесе генә ишеткән булган моңа кадәр, һәм шул көннән бирле әлеге мәче юкка чыккан. Шулай да беләсезме, Русланның бүген әлеге сәхнәдә зур дебюты булачак. Шуңа күрә алкышларыгызны әзерләмәгез. Ул каушыйдыр дип уйлыйм, әйме? Әйдәгез әле аларга шулай ук дәрт бирик, көч бирик һәм үзләрен сәхнәгә чакырыйк. Руслан Шәрәфетдинов һәм Munir Rahmayev.
Күбірек. Килә, елмайып көлә, сокланып караган һәрбер күзгә. Куе бедре чәчен назлы сыйпап, бар дөньяны үзенә җәлеп итә. Күрәле кызның бер дигәнен, аңа карап бар дөнья көнләшә. Ай, нинди чибәр юктыр сиңа тиленәр, нурлы йөзең сөю өләшә. Күрәле кызның бер дигәнен, аңа карап бар дөнья көнләшә. Ай, нинди чибәр юктыр сиңа тиленәр, нурлы йөзең сөю өләшә. Килә, күңел сөенә, сөеп бағыр дейіп үміт итә. Білсәң иде шибәр шул қарашың, көпләрнің йөрәген әсир итә. Күрәле кызның бер дигәнен, аңа карап бар дөнья көнләшә. Ай, нинди шибәр юктыр сиңа тиленәр, нурлы йөзең сөю өләшә. Күрәле кызның бер дигәнен, аңа карап бар дөнья көнләшә. Ай, нинди шибәр юктыр сиңа тиленәр, нурлы йөзең сөю өләшә. Җиндерелдем читтәнгә, җилпер иттәргә, без килмәдек буш китәргә, килдек ал иттәргә. Килә, атлап өлгерә, бер җырлаган дәртле матур көйгә. Нечкә нәзек билен шап уйнатып, егетләр күңелен җилкәндерә. Күрәле кызның бер дигәнен, аңа карап бар дөнья көнләшә. Ай, нинди чибәр юктыр сиңа тиленәр, нурлы йөзең сөю өләшә. Күрәле кызның бер дигәнен, аңа карап бар дөнья көнләшә. Ай, нинди чибәр юктыр сиңа тиленәр, нурлы йөзең сөю өләшә. Ай, нинди чибәр юктыр сиңа тиленәр, нурлы йөзең сөю өләшә. Мөнир Рахмаев, Руслан Шәрәфетдинов. Әлеге картинаны күргәч, бер генә әйбер әйтәсем килә минем. Ябылыр өчен шәй до һәм после. Мөнир Рахмаев, Руслан Шәрәфетдинов. Бик зур рәхмәт, дуслар. Мөнир Рахмаев. Беләсезме, тагын нинди картина күз алдына килә? Һәм Руслан Шәрәфетдинов дусларга алкышлар. Молодцы. Туктале, монда мескен баланы куркыттың бит, Айваз, кычкырып. Юк, монда Мөнир куркытты бугай кычкырып. Руслан, кил монда. Шешекнең берсен бир миңа ди. Хәзер Мөнир сине өйрәтә. Ничек чыгарга кирәк, ничек энергия алырга кирәк, булай да әйтәйме? Яратаган бер мәртәбә дуслар. Сезнең авылыгызда җырлады Руслан Шәрәфетдинов дуслар, алкышлар күбрәк. Гөлназ, без монда кирәкми бугай, китеп торыйк мәллә. Һәм мин. Алар бит бәйрәмнәрдә шулай икәү бергә алып баралар, шуңа күрә күнеккәннәр. Буларның берсе минемчә, теге кар әз ява торган якларда эшләнгән карбагай булса, берсе бар күп якларда эшләнгән. Син күп сөйләгәнче без тагын аларны сәхнәгә дәшик әле. Руслан Шәрәфетдинов, Мөнир Рахмаев. Опа! Менә шулай. Бик зур рәхмәт, дуслар. Рәхмәт, Гөлназ, рәхмәт. Шуның белән Мөнир Рахмаев һәм Руслан Шәрәфетдинов бенефисы тәмам. Без дәвам итсәк буламы, егетләр? Әлбәттә, дәвам итсәк була. Менә әгәр дә статистикага күз салса, гомумән игътибар итсәк, чит ил йолдызлары дип әйтик, чит ил җырчылары, рус эстрадасында җырлаучылар кинофильмнарда төшәләр. Алар күп очракта төп рольләрне башкаралар, ә кызганычка каршы татар җырчылары кинофильмнарда бик сирәк күренә. Димәк, аңлавымча, менә
Rus jırçıları, şit ili jırçıları qatnaşa, filmlarda tatарларныкы юк. Беләсеңме соң, менә шушы төп рольгә алынучы jırçılar, әлеге фильмны төшерүче режиссерлар белән гадәттә бик тә якын мөнәсәбәттә була. Кемдер бергә хезмәт иткән, кемдер бакчада, яслидә бергә йөргән, кемдер ире, кемдер хатыны булып чыга, менә шушы режиссерларга. Син беләсеңме, алайса берәр чираттагы татар фильмында без бәлкем Илназ Бахны да күрә алырбыз дип уйлыйм. Ни өчен дигәндә, бүген әлеге зур сәхнәдә Илназ Бах кинорежиссер белән дуэт башкарыр. Татарстанның халык артисты Габдулла Тукай премиясе лауреаты Рамил Төхвәтуллин белән җырлар ул. Гөлназ, менә синең үзеңнең шәхси кинофильмда төшәсең киләме? Әлбәттә. Алайса, менә ни кадәр матуррак булдыра аласың, шуның кадәр матур күркәм итеп игълан ит үзләрен. Әлбәттә, бик рәхәтләнеп. Сәхнәдә татарның асыл егетләре, без карап туймаслык горурлык Рамил Төхвәтуллин, Илназ Бах. Алырлар микән? Болай тырышкач алырлар, минемчә. Абонент временно недоступен. Перезвоните позже. The subscriber is not available now. Please call back. Bring the action. When you hear this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club, they watching us. They watching. Bir qat yaşayıp Tig bir qobat kite dünyadan Kileşekli oldan biri bulmay Kim gımeri qaşan üzülür İsenlikte kubra kurşayık Bir kurşu uzu bir gımır Kileşekli oldan biri bulmay Kim gımeri qaşan üzülür İsenlikte kubra kurşayık Bir kurşu uzu bir gımır Жумақы болулар дürüstür Bir gitkenler geri qaytmıylar Ni hal deyip barıp sırap bulmay Özleri de qaytıp aytmıylar Kileşekni aldan bilip bulmay Kim gümri qayşan üzülür Sen şakta kubrek kurşayık Uze bir gımır Kileşekli aldan bilip bulmay Kim gımri qayşan üzülür Sen şakta kubrek kurşayık Bir kuruş uze bir gımır Yaşasak da ömürlerini Niktir yazıp bulmayan adam Yazmışlar bir bizning mangaylarga Enkey sütü bilen yazılgan Kileşekli oldan biri bulmay Kim gımri qayşan üzülür İnsanlıkta kubra kurşayık Bir
күрешүз bir ömür Kileşekni aldan bilip bulmay Kim gümri taşar zürür İsen şakta kurek kurşak Bir kuruşuz bir ömür İsenlikte kurek kurşak Bir kuruşuz bir ömür Bir kuruşuz bir ömür Татарстан Республикасының халық артисті Рамиль Тухватуллин һәм Илназ Бах. Кинорежиссер Рамиль Тухватуллин. Әлі ұрмадыңызма? Бір келіш мақалларыңыз. Енді ширатта бек көңілі жырлар білән девам етесі келе. Эх, бұл дүния! Қоласа! Dünya şulay yaratılgan bizden gine kalmagan Bayları da xanları da мәңгі yaşay almagan bu dünya kulasa eğlene de bir basa Dünya zarı мәңгі bitmez Jırlap yaşay kişmasa bu dünya kulasa eğlene de bir basa Dünya zarı мәңгі bitmez Jırlap yaşay kişmasa Bulganına şükür idi Yaşıgı sen şağınıda Bulganı bəxtini yuğaltma Seyip qal yaşağında bu dünya kulasa Eğlene de bir basa Dünya zarı мәңгі bitmez Jırlap yaşıgı kişmasa bu dünya kulasa Eğlene de bir basa Dünya zarı мәңгі bitmez Jırlap yaşay kişmasa Dünya kılıp ardım indi Bitmez hiç meşakkatı Jırlap deyip yaşı gelip Көріп қалдық рахатын bu dünya kulasa Eğlene de bir basa Dünya zarı мәңгі bitmez Jırlap yaşı kişmasa bu dünya kulasa Eğlene de bir basa Dünya zarı мәңгі bitmez Jırlap yaşı kişmasa Dünya zarı мәңгі bitmez Jırlap yaşı kişmasa Jırlap yaşı kişmasa
Илназбах! Һәм шум бию төркеме Илназның монда инструменты төште. Илназбах! Бик зур рахмат. Біз ise парлаштыру үшін бик рәхәтләнеп дәвам итәрбез. Теге димчеләр кебек име? Һәм нәрсә әйтәсез килә, менә ир-ат белән хатын-кыз парлашканда, өйләнешкәндә, алар йолдызнамәгә дә игътибар итәләр, име? Булгалый. Һәм менә хәзер чыгачак дуэтның йолдызнамәсенә күз салсак, аларның берсе кысла, икенчесе шаян. Бу бик шәп деликатес булып чыга минемчә. Әйе, бәлкем, беләсез нәрсә әйтәсем килә, менә шаян белән кысла берләшкәндә, име, пар булып берләшкәндә, шаян әгәр дә хатын-кыз булса, шаяны, име, ул инициативаны барысын да үз кулларына ала икән. Монда башкача булуы мөмкин дә түгел. Чөнки безнең җырчы кызыбыз Алина Шаян, менә кысла йолдызлагындагы егетебез актер Фәнис исемле. Һәм бу очракта Алина җырчы буларак, әлбәттә, Гөлназ, җырчы үз кулына инициативаны алу бик тә дөрес булыр. Беләсезме, тагын бер бик кызыклы факт, Фәнис Җиһанша моңарчы җырлаганы бар аның, име? Ул спектакльдә ташын кичкенә генә 4 юллыклар җырлап биргән булса, бүген ул исә тутырып бер җырны безгә җырлап бирер. Әйдәгез каршы алыйк, сәхнәдә Алина Шәрифҗанова һәм Фәнис Җиһанша. Сезнең алкышлар. Премьера беренче тапкыр. Яратып ялгышлар кылдым, төзәлмәс ялгышым булдым. Әлегә сын түгел, тик сүрел. Алдадым, чәчәкләр өстенә кар ява, йөрәк тулы төзәлмәс яра. Мин сиңа тиң түгел, Яратам. Sen de yaratan yok, yanında sen tügel ut, yabık yaralarını aşıp yalatmak yok. Dilesem de yaratan yok, yanında sen tügel ut, aşık yüreğinle kapat, aldatmak. Asılgan yüzak, Cimere yarattu yarların. Aldadım, izlerin üstüne kar yava, yürek dolu düzelmez yara. Min siңа тиң түгел, Яратам. Yaratma, yok, kelesem de yaratma. Yanımda sen tügel ut, yabık yaralarını aşıp yalatmak yok. Dilesem de yaratmam yok, yanımda sen tügel ut, aşık yüreğinle kapat, aldatmak. Yolgışların siner nıtkəndir, üşütkəndir bilən üşütkən. Tonlarda da, tonsuz tünlerde de, senin tavuşunu sağınam. Yok, dilesem de yaratmam yok, yanımda sen tügel ut, yabık yaralarını aşıp yalatmak yok. Dilesem de yaratmam yok, yanımda sen tügel ut, aşık yüreğinle kapat, aldatmam. Яратам. Татарстанның атказанган артисты Фәнис Җиһанша һәм Алина Шәрифҗанова.
Tony izlegancha, zo'r deb rahmat sizga do'stlar. Sizin uchun o'tinish degan joyni boshqarasim keladi. Ötenem qağılma canıma, şakırma seni doğan yarına. Barmasına sen minem bilesin, eğlensin yalkıngan diyarısın. Unuttuk mümkünlük bilmina, derşige buladır düzümde. Ak bəxet dilərimin yoluna, qaldır da gitgene sen özün. Bir gitip, bir gelip yanıma, tanışlık vermişe canıma. Жылы яқтышыда ересің, тұрмышны сен шулай көрәсің. Ұнаттай мүмкінлік бермейма, дәршіге бұладыр түзімді. Ағы бәхет тіләрмін yoluna, қалдыр да кеткені сен өзің. Әйленіп қайтмасқа yanıma, ұяқыр өз туған яғында. Кішмә қыш ұяқын біләсің, сен яшілік яғышын қиярсың. Ұнаттың мүмкін Yaşılık yalğışım diyersin. Alina Şerifşanova. Bardıq alqışlar Alina hürmetine. Alina Şerifşanova dostlar. Alina şulay qalib biz sahnadan ani bo'lib bilan qutlag'animiz yo'q edi. Shulay biz Alina chin ko'ngildan tabriklaymiz seni. Bilasizmi Gulnaz, bu konsertda birsindən birsi şiber qızlar qatnaşuvi meni bek tashlantiradi. Ergina eskitkish tovushli, shunday tashqi qiyofali Alina chiqqan bo'lsa sahnamizga, shulay ko'z yovun olirliq Gulnaz bosib turadi yonimda. Qarala, bilak ko'ngilni ko'rasan. Yo'q, men aytib o'tirmadim. Ko'z yovun olirliq, lekin ovozini yopa olmaslik. Asimlasan, sen mening ovozimni yopirga tirishmadi. Ko'pmi kishilar tirishib qaradi. Ammo lekin kelib chiqmadi. Shunga ko'ra men ovoz ochib silovimni davom etaraman, nima? Ham bek tilab sahnaga
бик шибәр хатын-кыз башкаручыларның берсен дәшәрмен. Иратлар, елмайыгыз. Сәхнәдә кыска итәк һәм сары чәч Ландыш Нигъмәтҗанова. Хәерле кич, дуслар. Unutamadım seni, unuta almadım. Hislerimden kaçıp gitsem de gelmedin şul kabat yanlarıma. Üzülüp seni kötsem de yanlarımdan yılmayıp san idi. Kullarıma şeşekler sussan idi. Benim yakkan uşaklardan jalalı kalsan idi. Ko'nglimda jir bo'lib qolsan idi. Yanlarimdan yilmayib san idi. Kullarıma shashaklar sussan idi. Mening yoqqan ushaqlardan jalalı qalsan idi. Ko'nglimda jir bo'lib qolsan idi. Yollar tağım senin yanına ilde. Sizesin meyken hislerim. Sudan alıp utqa sala suyu. Kişerirken mellen işledim. Yanlarımdan yılmayıp san idi. Kullarıma şeşekler sussan idi. Benim yakkan uşaklardan jalalı kalsan idi. Ko'nglimda jir bo'lib qolsan idi. Yanlarimdan yilmayib san idi. Kullarıma shashaklar sussan idi. Mening yoqqan ushaqlardan jalalı qalsan idi. Ko'nglimda jir bo'lib qolsan idi. Yanlarımdan yılmayıp san idi. Kullarıma shashaklar sussan idi. Mening yoqqan ushaqlardan jalalı qalsan idi. Ko'nglimda jir bo'lib qolsan idi. Yanlarımdan yılmayıp san idi. Kullarıma shashaklar sussan idi. Mening yoqqan ushaqlardan jalalı qalsan idi. Ko'nglimda jir bo'lib qolsan idi. Ko'nglimda jir bo'lib qolsan idi. Güzellerinin güzeli, quyosh kibik yilmayib balqib Biz turishi. rahmat Landish Nig'matjanova. Rahmat. Білесізме нәрсе, көп кенә җырчыларның үз шәхсән визажистлары бар, стилистлары бар, дизайнерлары бар, име? Алар җырчыны сәхнәгә чыгар алдыннан әзерлиләр дә үзләре сәхнә артында гына калалар. Ләкин менә бу очракта Ландышның стилисты белән мөнәсәбәтләре сәхнә арты белән генә шикләнмәгән. Аларның мөнәсәбәтләре иҗади дуэтка әйләнгән дисәк тә була. Хөрмәтле тамашачылар, сезгә әлеге мизгелләрдә Ландыш белән Рөстәмнең җырына гына түгел, инде тышкы кыяфәтләренә дә игътибар итүегезне сорап калабыз. Аңлавымча, бу нәкъ Рөстәмнең эше. Сәхнәдә Казанның иң танылган модельеры Рөстәм Исхаков һәм иң шибәре блондинкаларның берсе Ландыш Нигъмәтҗанова.
buldu bizning unutmadың lekin түзден күрештік бит бары бір Яратам дедің сен еркем бұл сөз менде маттыр екен айтсаң еді тағын бір Яратам сен өзің де білесің Әйтмесем де сүйуемін Көзлерімнен көресің Яратам сен өзің де білесің Әйтмесем де сүйуемін Көзлерімнен көресің Ышанмайда йөргән идем кайтмас инде дигән идем шын булган сөюләрең Чуалды уйлар жиялмын Бүген ишетеп туялмын Яратам диюләре Яратам Сен өзің дә беләсең Әйтмәсәм дә сөюемін Күзләремнән күрәсең Яратам Сен өзің дә беләсең Әйтмәсәм дә сөюемін Күзләремнән күрәсең Son mizgillarni kutgan edim bu kunlarni bek sog'indim o'zingni Инде ayrılmak canım tik birgina aytsin tag'in shu qadrli so'zingni Yaratam Sen o'zing da bilasan Aytmasam da suyuaman Ko'zlarimdan ko'rasan Yaratam Sen o'zing da bilasan Aytmasam da suyuaman Ko'zlarimdan ko'rasan Yaratam Sen o'zing da bilasan Aytmasam da suyuaman Ko'zlarimdan ko'rasan Yaratam Sen o'zing da bilasan Aytmasam da suyuaman Ko'zlarimdan ko'rasan Aytmasam da suyuaman Ko'zlarimdan ko'rasan Бары sizning uchun Landosh Nigmatjonova. Һәм Рөстәм Исхаков. Рахмәт, Исар. Рахмәт. Бик рахмәт. Менә шундый матур җыр, һәм менә шундый матур дуэт. Теге стилист икәнлеге ләпән күренеп тора име? Рөстәм Исхаков һәм Ландош Нигъмәтҗанова. Беләсезме, Гөлназ, менә мондый шанс. Бик стильле пар. Мондый шанс әллә нигә бер генә килә, шуңа күрә әлеге пар монда булганда, Рөстәм монда булганда, бер сорау гына сорыйга әле, мөмкин булса, Рөстәм әфәнде. Менә безнең образ ничегрәк сезгә? Чөнки бу образны без үзебез шәхси сайладык. Менә бу егетне алып куярга кирәкмиме моннан? Калсын, әйме? Үзебез. Юк, мин риза, менә бу егетне алып куеп, мин әнә тегендә барсам, син менә монда бас та, мин нормально гына була. Юк, без ал машина алабыз, әмма ләкин киләсе концертка. Алла берсә шулай Алла берсә. Әлегә көчле алкышлар белән озатыйк. Рөстәм Исхаков, Ландош Нигъмәтҗанова. Дөресен әйткәндә, Сиңа калырга рөхсәт? Рөхсәтме? Рөхсәт. Ал әсәм сөйләргә рөхсәтме? Сөйләргә дә рөхсәт, әйдә башла. Дөресен әйткәндә, менә шушы күркәм образга исем дә уйлап куйдым мин. Әле генә хезмәттән кайтучы, флоттан кайтучы матроска дип атады. Матроска Аня.
Нашла матроска Анна. Мен білесің, мен нешіктір мына шушы шешеңе қорым да, еме? Нендер исім ойлап шығарға қатта қиын сынам. Зал алдында, еме? Бек матұрғына түшіңе қодалған әлігі шешек, бәлкім нендер жейгі егіт деп атырғадыр, мен білмейм. Матроска болуға қарағанда жейгі егіт болу көпке рахатрек. Шуңа көрі давам етеміз. Міне қазір біз шул яңа образларыбызда, өзі біздің спонсорларыбызға, партнерларыбызға рәхмәтләребезне әйтербезді. Бүгін концертны оештыруда мәгълүмати ярдәм күрсәткән Татар радиосы радиостанциялар шелтеренә рәхмәт сүзе белдерәбез. Татар радиосы яхшы кәеф бездән башлана. TMTV Татар музыкаль телевидениесі тоныш йөзләр, яқты төсләр. Бүтін Татар эстрадасы тиздән һәрбер телевизорда. Ә бүген ТВТ, Литай, Казгорсеть, Билайн кабель шелтәрләрендә һәм tmtv.online.ru сайтында. TMTV бүтін Татар эстрадасы. Бу җирдә алкышлап алсак та буладыр. ВКонтакте сайтында Татар музыкасы аккаунты. Дуслашык, без дуслык кадерен беләбез. Біздің гәҗет газетасы сәяси темаларға язучы кыю бәйсез басма. Bimru.ru күңел ачу һәм яңалыклар порталы. Яңалыклар бәйрәм сыман. Интернет билет кассасы тамаша.ру. Ватаным Татарстан иҗтимагый сәяси гомум татар газетасы. Фестиваль рестораны бәйрәмнәр уздырыр өчен иң күңелле җирләрнең берсе. Алып барышларны савыклы һәм матур киендергәне өчен без Мегаполис сәүдә үзәгенә зур рәхмәт сүзен белдерәбез. Мегаполис сәүдә үзәге безгә кил һәм үз стилеңне тап. Мегаполис сәүдә үзәге Чистай урамы 5-нче йорт. Шулай ук безнең алкышларыбыз сәхнә журналына, татар халкының театры һәм мәдәни тормышы нәкъ менә әлеге журналда яктыртыла. Сезнең көчле алкышларыгыз, дуслар. Шулай дип без концертка әйләнеп кайтабыз. Әйдә әйләнеп кайтыйк без кирдән Галиәскәр Камал театрына һәм менә залга бер сорау бирәсем киләме? Уялма, бир ул сорауны. Караганыгыз бармы икән? Спектакльләр күп караганыгыз бардыр. Курчак туй спектаклен күргәнегез бармы? Кемнәрнең барганнар бар? Кул күтәрегез әле зинһар өчен. Гөлә Самамша син дә бу җирдә кул күтәргә тиешсең. Кул күтәргә тиешмен әлбәттә. Тәртипле бала кебек, име? Димәк, менә нәкъ шушы Курчак туй спектакле аша халыкка танылган актриса Нәфисә Хәйруллина пәйда булачак хәзер сәхнәбез түрендә. Үзе генә түгел әлбәттә, ике артист булгач алар парлашты, ә аның пары Раяз Фасыхов. Каршы алыгыз, Нәфисә Хәйруллина, Раяз Фасыхов дуэты. Bir yalgızım uyandım min irten, yazı kalgan görüşmemiz büten. Boşap kalgan düslü buldu dünya, eydirsinle yaşın suqtu mina. Yoqtukta, yoqtukta, salma mini utqa. Yetişmedik bari bir minutqa. Şul minutta barda çıktı yokka. Yoqtukta, yoqtukta, salma mini utqa. Atılıyım eli arka iki adım, Işratırmın anda seni dağım. Үпкәләүләр узды инде күптән, килмәдиеп әйтмәс идем бүтән. Кичерүләр белән җиңел түгел, һаман юксына ди сине күңел. Син юкта, Тухта вакыт, тухта. Атылыйм әле ике адым артка. Сиңа таба, синең янга таба. Юктукта, салма мине утка. Атылыйм әле артка ике адым, Очратырмын анда сине тагын.
Барда хәл ителде шул бер кичне. Бір ұшыма жидім бүтін күшті. Мин гаепле, кичер инде мине. Кичер мине, мин яратам сине. Бу кичтә килерсің деп уйламадым күштә. Атлыйм әле ике адым алға, сиңа таба, сиңа синең янға. Юк туқта, салма мине утқа. Сабыр итик бары бер минутка. Туқта вакыт, туқта бер минутка. Сабыр итик бары бер минутка. Туқта вакыт, туқта бер минутка. Шибәр театр һәм кино актрисасы Нәфисә Хәйруллина. Һәм Рояз Фасыхов. Нәфисә Хәйруллина, дуслар, кичләргә алкыш. Неужели бергә Ясмин дигән беренче каналдан барган сериалны карамады? Шуңа күрә Нәфисә Хәйруллина, бик зур рәхмәт. Минем белән курыкмыйча җырлан, әйдә сатып куям сине. Ә сез алкышларын дәвам итегез, дуслар. Нәфисә Хәйруллина. Шыққан, мен де бірер жырлап шықсам, неше қаршы түгілмі, дуслар? Қайырлы кешілер. Енді екінші яз келіп жете, үшінші яз келіп жете бұл жырны жырлай. Әйде бір рахатланып жырлап алайық әлі біргелер. Кеттік! Кайфлер бар ма, дуслар? Айдар Садыков, кімдерген айып мұнда бүгін? Я Аллах, әйбәт көрін әй 12-ста бүгін. Яқшы. Әйдегіз мен абылышығыз, еме? Біргелер, кеттік! Yazlar elle salkın kiygengemi Şeşek atmay bıyıl sirinler Sun uçraştık bilmeyim sebepler Sirinlerim anı sırdiler Mene hazır bir geçelim gittik Sirinler, sirinler, sirinler Siz bulganğa süyünem Sirin tutup düşlerimde Keylesin sin birgine Manga xətli yazlar irtələdi Жылы келді майның күннәрі Сирин қышып Ердік икәу біріге Ортақлашып болған сірлеріні Кеттік біргелеп жырлымыз мәне қарад бара Сіз болғанға сүйінем Сирин тұтып түшілерімді Келесің сен бірігінен Бұяқлар нешек жырлым екен Рахмет, молодцы Сіз болғанға сүйінем Сирин тұтып түшілерімді Келесің сен бірігінен Менің біле жырласағыз барығызда екі артист деген проектта қонғашқан кебек болады достар шуға көре жырлап отырыңыз әйде бүгін бейрем біз гіне жырламаймыз бүгін Сиринлерні уйлап язмыш юрым Сиринлерді барлық үмітім Шәшәк атқаш тәмлі хуш исләрі Таратырлар сірнің түйіні Міне бұлышығыз бейін, а? Сиринлер, сиринлер, сиринлер Сіз болғанға сүйінем Сирин тұтып түшілерімді Келесің сен бірігінем Міне қазір барымыз бірге қол шабабыз нешкілі Хоп! Ай, молодцы! Міне өйді біздің қазаннан неше Хоп!
Oylayımız gittik. Hep. Malası. Siz bulğanға suyine. Serin tutup düşlerimde. Kelesin sen bir günen. Serin tutup düşlerimde. Kelesin sen bir günen. Big zor rahmat dostlar, rahmat big zor. Rayaz Vasıxov. Big zor rahmat. Gördünmü? Xalq qo'shilib ishirladi. Shunga ko'ra, haligi proyektimiz Rayaz Vasıxov tag'in bir taqir tashlaysiz. Rayaz Suri turg'ach xalq qo'shilib ishirladi. Ham mana shu bir necha mezgilgagina bizning ikki artist proyekti 1125 artist ismini oldi. Chunki naqda shuning qadar o'rin bor ekan, sanab chiqardim men. Ayşe şunu sanab Ey, ben şunu sanab o'tirdim. Mış kelib. Anlaşıldı. Perde ortadan gına tegende iyi. Konsertimiz alg'ataba davom etdi. Ham haligi mezgillarda jonsiz predmetlardan jonli predmetlarga ko'chtakda bo'lar menimcha. Shunday tegi gul qotlovli so'zlar bilan aytib qo'yasiz, men necha endi ol. Buni men aytam, sirinlar jonsiz, sondug'ash jonli. Yo'q, jonligi namusin hali ol. Ol bilasizmi, ol butun zalni jonlantirarlik jonli. Sahnada ayda bir ikki ishdiga ikkimiz birga endi kimdir olqishlay boshladi sahnaga kim chiqasin? Shamali sondug'ash degandan so'ng 1 2 3 Firdus Timayev. Eleniz büyümez aslan. Eleniz. Bakça ardındağı dalda ezdirip sayri bir kış. Sayri yol şeylerde günne işitilmi kezen kış. Eyde sandılaş üttesini dileğimle. Sin güne on yalasın benim yeşireğimle. Eyde sandılaş üttesini dileğimle. Sin güne on yalasın benim yeşireğimle. Sayri benim sandıvaşımı günülde kaldırıp Eyde sayra sinde şulay yüreğimni yandırıp Eyde sandıvaş üttesini dileğimni Sin güne on yalasın benim yaş bu gel Eyde sandıvaş üttesini dileğimni Sin güne on yalasın benim yaş yüreğimni Gulay gulay kazan bir Yirkem kilmi haber vermiş sandıgaçta sayramay Yürekkeyim sinden başkalarını saylamay Eyde sandıgaç üttesini dileğimle Sin güne on yalasın benim yeşireğimle Eyde sandıgaç üttesini dileğimle Sin güne on yalasın benim yeşireğimle Bakça ardındağı dalda ezdirip sayri bir kış Sayri yol şeylerde günne işitilmi kezer kış Eyde sandıgaç üttesini dileğimle Silgine on yalasın bir yeşireğimle Eyde sandıgaç üttesini dileğimle Silgine on yalasın bir yeşireğimle Silgine on yalasın bir yeşireğimle Silgine on yalasın bir yeşireğimle Malası
алган сандугашы белән Фирдус Тимаев иде. Ай, рәхмәт. Беттіміне? Мен әйтәм, Гүлназ, кішіні сандуғаш қына аңлый алырлық хәлгә җиткәч, нинди булырга кирәк икән ул? Білесің, ешіліп та сандуғаш белән сөйләшә алырга тиеш кеше, име? Я сөйләшә алам дип уйларга тиеш. Алайса, Фирдүстә шушы ике диагнозның берсе булып чыга, име? Булай булгач, Фирдүскә пар итеп менә шушы сандуғаш ролына керә алырлык шәхесне табырга кирәк безгә. Бар андый кеше һәм андый артистны да без таптык. Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачы театр артисты, Татарстан Республикасының атказанган артисты Фәнис Калимуллин һәм Фирдус Тимаев дуэты. Көчле алкышлар, каршы алабыз. Barçolarsız şatlығы sirek ile Kineş birer kazanmıyor Yaşarma düşbire Onları gördüm almadım Güller gördüm üzmedim Ağım suday ömür uzanında sizmedim Onları gördüm almadım Güller gördüm üzmedim Ağım suday ömür uzanında sizmedim Ağım suday ömür uzanında sizmedim Yandırdı da pıslar itip tundırdı Bir resim bir betirgeç yalnız başım kaldırdı Onlar gördüm almadım Güller gördüm üzmedim Ağım suday ömür uzanında sizmedim Onlar gördüm almadım Güller gördüm üzmedim Ağım suday ömür uzanında sizmedim Ağım suday ömür uzanında sizmedim Yaşap olmay bu tırmışta dostlarsız, tuğanlarsız Yalgız kalmağız dostlarım, yaşağız barışularsız Onlar gördüm almadım, güller gördüm üzmedim Ağım suday ömür uzanında sizmedim Onlar gördüm almadım, güller gördüm üzmedim Ağım suday ömür uzanında sizmedim Ağım suday ömür uzanında sizmedim Gaza bir ho gitti kızım. Onlar kurdum almadım, güller kurdum üzmedim Ağım suday ömür uzganında sizmedim Onlar kurdum almadım, güller kurdum üzmedim Ağım suday ömür uzganında sizmedim Allah kurdum almadım, güller kurdum üzmedim Ağım suday ömür uzganında sizmedim Allah kurdum almadım, güller kurdum üzmedim Ağım suday ömür uzganında sizmedim Ağım suday ömür uzganında sizmedim Фирдус Тимаев Фәнис Калимуллин Ай, рахмет
Егетлер молодцы. Террис Ямаев. Зор рахмат. Біраз шешек берілер деп ойлаған едім. Шығын керек. Рахмат сізге. Yüzünde yıldızlar koksaydıra barında Yaptırak cemeldi kebek Alar birge şağında Bir sahnege iki artist Orun жетmez demegiz Karşığızga şırlap biyep İki artist kilebez Көклер көңілі кең бұғаш Біз йылдызға тең бұғаш Kengəşləşdik, besirləşdik İki artist birləşdik Көклер көңілі кең бұғаш Біз йылдызға тең бұғаш Kengəşləşdik, besirləşdik İki artist birləşdik Yollar türlü bulsalar da Kıblabız bir bilegiz Yüreğiz türüne de Şitekleşip kiririz Kulubuzda bulsun kullar Kütsün hayırlı yollar İki artist birleşik Tatu yaşik, dus yaşik Көклер көңілі кең бұғаш Біз йылдызға тең бұғаш Kengəşləşdik, besirləşdik İki artist birləşdik Көклер көңілі кең бұғаш Біз йылдызға тең бұғаш Kengəşləşdik, besirləşdik İki artist birləşdik Kengəşləşdik, besirləşdik İki artist birləşdik İki artist proyekti dostlar. Bu premyerayda bek zo'r rahmat kelganingizga, hammangizga, har barchangizga, artistlarga da bek zo'r rahmat. Barımızga da hürmetli tomoshachilar, isenlik, sağlık, oila eminligi, ham albatta endi jırlı ko'ngillar tilab qolamiz. Shunday motor konsertlarda qobat uchrashishga nasib bo'lsin. Dostlar, aydagiz barimiz birgalab artistlar xoliq oldinda boshi egal, aydagiz barimiz birga Qozon tomoshachisi uchun. Birinchisi bo'lgan managa so'ng'isi bo'lmasin. Esen sog' bo'ling'iz. Kelasi uchrashuvlarga qadar. Baka!